Женлікlerini оулау сезоны başlandı. Татарстанда пышы һәм қыр кәжелерін оулау рөхсәт ителә. Биоресурслар буенча комитетта туяклы хайваннарны оулау сезоны белән таныштырдылар. Жирәбә уйнаттылар. Аның үзенчәлекләре турында киләсе репортажда. Bu yıl kim qayсы җәнлекне ауларга тиешлеген җирәбә салып ачыкладылар. 8 меңгә якын гариза кергән. 150-сенә рөхсәт кәгазе бирелде. 15 сентябрьдән пышыларны ауларга рөхсәт ителде. Номер 18. Беренче булып, Әгерҗе районында 4 пышы атуга рөхсәт бирелде. Республика буенча барлыгы 30 пышы ауларга мөмкин. Шулай ук 63 кабан дуңгызын, 57 кыр кәҗәсен ауларга була. Особи одна взрослая и одна косуля до года. Биоресурслар комитеты ел сайын ау сезонына җәнлекләр санын билгели. Быел Куйбышев, Албай һәм Саба урман хуҗалыкларында Африка дуңгызлары чумасы таралу куркынышы сәбәпле ау тыела. В зоне наблюдения, это у нас 32 района. Күзәтү зонасында Татарстан Республикасына кергән 32 район бар. Көнчыгыш зонадан Ознакай, Баулы, Бөгелмә, Леногорск районнары моңа керми. Димәк, бездә кабан дуңгызларын аулау тыела. Ел сайын ауга хокук өчен җирәбә салуны җәй һәм яз көнне үткәрәләр. Алга таба каурылы кышларны тотуга рөхсәт алу уздырыла. Гаризалар киләсе елның март ахырына кадәр кабул ителә. Фарис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.